Республикада солқыннар дәвам ите. Бүгін яуым түшімсіз. Жел түнне күнчығыштан секундына 10 метр тезлікті. Юлларда бұзлауық соқлана. Күндіз хава температурасы 21 градус солқын. Жұмға һәм шимбе түнлерінде Татарстанда 30 градусқа қадар, урыны білен 33 градусқа қадар солқын болуы күтілі. Республикада яуған қор әлі дә шистартыла. Төбән Камытада күп фатирлы йортларның төбәләрен көндәлек режимда қордан һәм быздан шистарталар. Бу эш өчен идарәче компания хезмәткәрләре җаваплы. Максатлары бәхетсезлек очракларына юл қоймау. Коммуналчылар көрәк белән коралланганнар. Бүгенге максатлары юллар чистарту түгел, йорт түбәсен, подъезд һәм балкон кыйыкларын кордан арындыру. Табигать бүләге күп җыелган. Белгечләр барлык саклык чараларын күреп эш итәләр. Бер көн эчендә безнең белгечләр 2-4 йорт түбәсен чистарталар. Биеклеккә менеп эшләү рөхсәтләре бар. Көн саен йортларны карап чыгабыз. Шуннан чыгып график төзибез. Халыкны алдан кисәтәбез. Подъездларга игъланнар эләбез ди техник құраучы. Подъезд һәм балкон кыйыкларын тәүлектең якты вакытында гына чистарталар. Эш барышын махсус белгеч күзәтеп тора. Максатлары кор бүрекләре һәм боз сөңгеләре төшү куркынычын булдырмау. Нормативлар буенча йорт түбәләрендә кор катламы 30 сантиметрдан артмаска, боз сөңгеләре асылынып тормаска тиеш. Әлеге таләпләр тиешенчә үтәлмәгән очракта идарәче компаниягә мөрәҗәгать итегез. Альбина Вәлиева, Рафал Рақипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камдан. Келечек уеннары алдыннан татарстанлылар спорт белән актив шөгыльләнә. Казанда Владимир Путинның сайлау штабында спорт өчен сәламәт яшәү рәвеше өчен дигән остахана оештырылды. Төп максат Россиянең уңышлы җәмгыятен булдыру өчен сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру. Атказанган спорт стасы Дани Зарипов күнегүләр үткәрде. Киләсе атнада Казан киләчәк уеннарын кабул итә. Алар дөнья тарихында беренче тапкыр уза. Кунаклар һәм турнирда катнашучылар үзләрен фиджиталның төрле дисциплиналарында сынап карыялар. Киләчәк уеннары турниры 21 февральдан 3 мартка кадәр узачак. Халыкка уңайлы булсын өчен Казанның Экспо үзәгенә кадәр Җиңү проспекты метро станциясеннән бушлай автобуслар йөриячәк. Тамашачылар шулай ук Тимер юл вокзалыннан аэропорт станциясенә кадәр электричкалардан файдалана ала. Билет күрсәткәндә ярышларга йөрү бушлай. Проект революционный, очень нестандартный. Но надеемся и верим в том, что у нас получится его реализовать на самом высоком уровне. Киләчәк уеннары бу бик стандарт булмаган проект. Без аны иң югары дәрәҗәдә тормышка ашыра алуыбызга ышанабыз. 10 ел дәвамында Татарстан, Казан һәр вакыт төрле дәрәҗәдәге чараларны үткәрү белән дан тотты. Шундый югары планда талануны дөньяга кабат исбатлыйбыз. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Балык Бистәсе районында капиталь ремонттан соң ачылган беренче гимназиядә булды. Педагоглар укучылар белән аралашты, шулай ук район советының хисап сессиясендә катнашты. Эш сәфәре Балык Бистәсе гимназиясын караудан башланды. Узган ел мәктәп бинасында капиталь ремонт үткәрелгән, түбә һәм фасадлар, инженерлык, коммуналь челтәрләр яңартылган, видео күзәтү урнаштырылган. Гимназиядә 650-дән артык укучы белем ала, 74 педагог эшли. Гимназиядә туган телләрне, шул исәптән татар телен өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Парламент башлыгы район җитәкчелеген һәм халкын республика һәм дәүләт программаларын гамәлгә ашыруда активрак катнашырга, күрсәтелгән барлык ярдәм чараларыннан файдаланырга чакырды. Нефть башкаласында яшәүчеләргә Россия һәм Татарстан казанышлары турында сөйләячәкләр. Берничә минуттан Әлмәттә Татарстан казанышлар республикасы масштаблы марафоны кысаларында панель дискуссиясе башлана. Парламентарийлар белән бергә автобус туры Лениногорскида да булды. Милли проектларны һәм республика программаларын гамәлгә ашыру турында дәүләт идарәсенең мәгълүмати технологияләр һәм элемтәнең цифрлы үсеше министры Айрат Хайруллин, дәүләт сөйлеше һәм җирле үзидарә буенча парламент комитеты рәисе Альберт Хабибуллин, Лениногорск районы башлыгы Рәгат Хөсәенов җентекләп сөйләделәр. Капиталь төкләндерелгән мәктәпләр, Лениногорск үзәк район хастаханәсенең поликлиникасы, Шыгыр, Тимеш һәм Иске Иштирәк мәктәпләре базасында үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар профильле 3 үзәк, шулай ук цивилизациянең башка күп кенә үзгәрешләре. Булар барысы да 2018 елда дәүләт җитәкчесе башлангычы белән милли проектларны гамәлгә ашыру нәтиҗәләре.
Еліміздің жетекшісі Владимир Владимирович Путин өз вақытында 5 жылдық тақдим еткен мына шушы проектлар біз бүгін көріп тұрабыз. Нендегіне тармақны, нендегіне регион болсын, бұл еліміздің көріп тұрабыз. Тұрмышқа ашылы. Енді ең мұхимі ол біздің Татарстан үшін нендегіне районна, нендегіне алына алмасақ та көбісінше енді көріп тұрабыз. Яңа объектлар, яңа yollar, шолық вақытта ең мұнашы бүтін ішінің башында ол іш бағышланған біздің халыққа. Махсус хәрби операцияда катнашучы ир-егетләргә ярдәм итү дәвам итә. Хәрбиләр өчен ярдәм Опас районының Алга яшүсмерләр клубы базасында җыела. Һәр кем бу изге эшкә теләп үз өлешләрен кертә. Урта Балтай җирлеге халкы окоп шәмнәр ясап җибәрә. Окоп шәмнәре. Алар бүгенге көндә махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен бик кирәк. Шуңа күрә Лилия Җамалиева бу эшкә җиңсызганып керешә. Урта Балтай җирлегендә аны җәелдереп җибәрә. Безнең туганыбыз анда иң беренче Лазуннардан сеңлем сатып алды, кызым белән киевем бик күп алдылар. Шулай именно җибәреп тордык. Аннан соң инде монда Алгадан да алып бирделәр. Егетләргә ярдәм итә башладык. Бүгенге көндә иң кирәге шәм дигәч без шәмгә тукталдык. Окоп шәмнәре ясау серләренә Опас мәктәбе укучыларын да өйрәтәләр. Иң элек савытлар әзерләнә. Капкачларын ачкан өлешне башта тигезләп кыйнап чыгалар. Аннары эш алга таба дәвам итә. Картоннарны алабыз да, менә шушылай итеп, ничә икәнен үлчәп алабыз. Менә шушы форматта, менә бу тигезлеген карыйбыз. Тигезлеген карыйбыз да. Шушындый тагын берне кисәбез. Менә шушылай уртасына хәтлек, менә шундый парафинаны баклыйбыз да, чәйнектә эретеп, менә шушының өстенә куябыз. Окоп шәмнәре ясау күптәнге теләгебез иде. Без укучыларыбыз белән һәр вакытта да даими рәвештә солдатларга хатлар яза идек. Әмма бу окоп шәмнәре ясау күптәнге хыялыбыз иде. Әлеге окоп шәмнәре 8 сәгатькә кадәр җитә. Алар янында җылынырга, кием киптерергә, ашарга җылытырга була. Махсус хәрби операциядагы егетләр өчен барлык ярдәм Опасның Алга яшүсмерләр клубында җыела. Монда халык тарафыннан кием салым, шәхси гигиена әйберләре һәм башка кирәк-яраклар алып килеп тапшырыла. Кем акчалата ярдәм итә, кем менә материаль әйберләр алып килә, маскалар бирәләр, бик актив, тапмачлар бастылар. Шулай бердән булганда гына алайса җиңү дә тизрәк җитәр һәм егетләребез җиңү белән сау-сәламәт İnsansal tizirek elem katırdıgan praktik olası ki. Алия Галиулина, Гөлназ Уәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Бүген 15 февральдә Ленинградны фашистлар блокадасыннан азат итүнең 80 еллыгын бәйрәм итү хөрмәтенә Татарстан халкына бушлай юридик ярдәм күрсәтәләр. Белгечләрнең консультацияләре Казанда Республика халыклар дуслыгы йортында була. Республика халкының сорауларына Россия пенсия һәм социаль иминиятләштерү фондының Татарстан бүлеге хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының территориаль органнары вәкилләре җавап бирәчәк. Теләге булган һәр кешене 15 февральдә иртәнге сәгать 10-нан көндезге 12-гә кадәр Павлюхин урамы 57-нче йорт адресы буенча мөрәҗәгать итә ала. Төс ату күнекмәләре. Буа шәһәренең Мулландыр Вахитов исемендәге гимназиясендә укучылар барлык балалар өчен ТИР грант программасы нигезендә корал белән эш итәргә өйрәнәләр. Күнүгләр алып бару мәйданын район ДАСАФ оешмасы белеп биргән. Гимназияның өлкән сыйныф укучылары тормыш иминлеге нигезләре дәресләрендә шулай ук түгәрәкләрдә ату техникасына өйрәнәләр. Арсеналда пистолет, винтовка һәм автомат төз атарга өйрәнү егетләргә генә түгел, кызларга да ошый. Бу дәресләр безгә бик ошый, чөнки ул безгә патриот воспитание тәрбиясе бирә. Һәм без бу дәресләрдә бик кызык. Моңа кадәр өлкән сыйныфны ату техникасына өйрәтү елга бер мәртәбә оешкан төстә Казандагы танк училищесы полигонында гына башкарылган. Ә хәзер мәргәнлек күнекмәләрен ел әйләнәсе үзләштерәләр. Әлеге кораллар электроника системасы буенча эшли. Работы с боевым оружием. Сугышчан корал белән эшләсәң, патроннар, полигон, чыгымнар. Өлкән сыйныфлар апрельдә полигонга атарга зур әзерлек белән баралар.
Гимназия дирекциясы фикринче оқушыларға ату техникасын түшіндіру ул патриотик тәрбиянең бер өлеше. Оқу йортында сәламәтлеге нинди булуга карамастан, һәр оқучыны корал белән эш итә белергә өйрәтү бурычы куелган. Бүген хәтта төз ату осталары белән дә мактана алалар. Бүгінгі секенде енді мақтанарлық әйтерлігі бізде бар. Қайбір оқушыларыбыз енді 100-ден 100-ге қадар жетушілері бар. Демек, түп тегел атушылары. Бұл біздің грантның дәрістеген көрсәті. Біз дұрыс етіп сөйлеғанымыз. Екіншісі, оқытушыларыбызның бұл ішке жете қарағанларын көрсәті. Гимназия коллективы барлық балалар үшін СИР проектын тормышқа ашыруга мейдан бөліп берген ДАСАФ оешмасына рәхмәтле. Рөстәм Ахмадуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмендинова. Казандагы җитештерү комбинаты базасында яңа макарон фабрикасы ачылды. Завод көн сайын 5 тоннага кадәр макарон җитештерәчәк дип планлаштырыла. Республика рәисе әлеге фабрика продукциясының төрләре белән танышты. Фабрикада көненә 5 тоннага якын макарон эшләнмәләрен чыгаралар. Тик бу әле башы гына. Гыйнвар аенда биредә яңа җитештерү башлап җибәргәннәр. Ул Татарстан кулланучылар берлегенең макарон эшләнмәләренә ихтыяҗын тулысынча тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ел сайын райпо, кооперативлар һәм кибетләр 800 тоннага якын продукция сатып алырга әзер. Тагын 700 тоннасы республика сәүдә челтәрләренә җибәреләчәк. Проделана серьезная работа по оказанию гуманитарной помощи бойцам в зоне специальной военной операции и пострадавшему населению новых регионов России. Кооператоры перечислили 13,7 миллионов средств на приобретение товаров первой необходимости, оборудование, приспособление, средств защиты. Кооперативлар республика үсешендә мөһим роль уйный дип билгеләп үтте Рөстәм Миниханов. Республиканың кулланучылар җәмгыятьләре һәм кооперативлары вәкилләре җыелышында. Алар авылларны кирәк-яраклар белән тәэмин итә. Биредә 135 автолавка 1000 якын авылга хезмәт күрсәтә. Замены потреб кооперации населения нету. Есть частичные решения, там какие-то бизнесы. Сегодня здесь проживает 934 тысячи человек населения. И, конечно же, они нуждаются в тех услугах, которые есть в городе. Стационар сәүдә үзәкләре ел сайын төзелә. Соңгы 3 елда 39 блок модульле кибет төзелгән. Быел тагын 30 объект кулланышка тапшырыласы. Бүген җитештерүчәнлекнең мөмкинлекләре бик зур дип билгеләп үтте Рөстәм Миниханов. Татарстан 2 миллион тоннадан артык сөт җитештерә, әмма әлегә барлык районнарда үз мөмкинлекләрен тулысынча файдаланмый. Здесь надо сделать выводы. Вот плохо выглядит по заготовкам Балтаси, Высок гора, Менделеев, Нижнекамский район. Моннан тыш рәис икеләмәсе буенча республикабызда кулланучылар кооперациясын үстерү өстендә программа эшләү планлаштырыла. Татарларның яраткан бер мәкале бар. Шананы чәйдән, арбаны кыштан ук әзерләргә кирәк дигән. Әлмәт районы авыл хуҗалыклары да кыш буе кыр эшләренә әзерлек алып бара. Инде 2 атнадан соң язга аяк басабыз. Димәк, авыл хуҗалыклары тизен чәчүгә чыгачак дигән сүз. Быел Әлмәт районында нинди культуралар чәчелә? Чәчү эшен алып барган техника тулысынча әзерме? Әлеге сорауларга җавапны без Әлмәт авыл хуҗалыгы җитәкчелегеннән сорарга булдык. Кишүшат авыл хуҗалыгында эш гырли, көндә чәчүгә әзерләнәләр. Биредә урнашкан амбарга кереп үз күзләребез белән әзер булган ырлыкларны, минераль ашламаларны күрәсе килгән иде. Кызганыч, күп кар булу сәбәпле амбарга кереп булмады. Авыл хуҗалыгы җитәкчеләре бар да тәртиптә дип ышандырды. На сегодняшний день в хозяйствах района засыпано с осени 23 года семенной материал более 100%, это более 8000 тонн яровых семян, яровых культур. 2024 елның төп һәм актуаль темаларының берсе карның бик күп булуы. Татарстан халкы быел кардан ничек арынырга белми. Юллар начар чистартылган, машина куярга урын юк, килә дә ява бу кар чиштырырга өлгермибез дип зарланалар. Ләкин кар капламының бик югары булуының уңай яклары да бар икән. Мәсәлән, авыл хуҗалыклары өчен бу турыда Фәнис Шәрәфиев ассызыклады. Сеем пшеницу, ячмень, горчицу, гречику.
закупили минеральные удобрения. Шешілік техникасына да тукталы бұзық. Береде Беларусь тракторы зур иқтибарға лайық. Шулай Әлмәт районы хушалыкларында да шетел техникасы шақты көп. Береде техниканы кіздәнік ремонтлы башлылар, ләкин барысы да шымағына бармай. Мәселен, береде ішші қулар жетіп бітмей. Андай шырақта башқа район білгішлеріне мәрәшеғат етелер. Бүгінгі шешілік техникасының 85% қыр ішлеріне әзір деп санала. Әлігі хушалықта 300-ден артық трактор есеплене. Шүпрәлі муниципаль районында алдыңғылар слеті узды. 2023 елда район бойынша 3 миллиард сумлық ауыл хушалығы продукциясы 21 мың тоннадан артық жетіштірілген. Бұзған елінің шулық шыры білен шығыштырғанда 6%-қа көбірек. Тірлікшілікті оңыштарыңыз бегі айбет. Бір сүйерға мен 250 литр сүт соғып алынды. Өткен елда бұл республикада екінші көрсеткіш. Целым ел Иллет центнер гектардан уңыш алды, көртіклерден, шекар чекендерінен 600 иллет уңыш алды. Көрсеткіштері бек айбат еді. Бик көп кенә техника алынды үткән елны. Безнең инде яңа агрофирма Чистополье безнең районда эшли башлады. 230 матдәдән артыграк техника алынды, сатып алынды. Бунда тракторлар һәм җирне эшкәртә торган техникалар. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмединова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Икенче Гәүһәр балалар фестивалена йомгак ясалды. Береде укучылар һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр 20 дәрес эчендә алган күнекмәләрен күрсәтте. Шараны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Екіміңді 23 елінің сентябрінен декабр озағына қадар 4 ай бойынша Қазан мәктәпләрінің 1000-нен артық укучысы һәм балалар бақшаларында тәрбияләнүче 250-ге якын бала татар бию хәрәкәтләренә, сөйләм осталыгына һәм татар милли уен коралларында уйнарга һәм җырларга өйрәнде. Фестивальгә сайлап алу туры 22 гыйнварда Казанның 18-нче гимназиясендә узган иде. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Әлеге балаларның күбесе өчен бу яңа юнәлешләр. Biz нақшушы шаралар аша, безнең Казан мэриясының тагын бик күп проектлары бар. Аларда нәкъ менә татар теле, ул матур тел, ул рәхәт тел, ул минем туган телем дигән кызыксыну уяту безнең төп максатыбыз. Һәм инде максатчан рәвештә 3 ел буе әлбәттә менә әле бер атнадан безнең Үз телем дигән проектлар конкурсына йомгаклар ясыйбыз. Җәй көннәрендә хәрәкәттә бәрәкәт, Кабан күле буенда, әлбәттә Казан тавышлары проектлары. Ягъни һәрбер менә шулай кичкенә генә адымнар белән без инде менә шул максатчан рәвештә шушы татар телен саклау һәм аны бераз гына булса да үстерү дигән бурычлар куйган идек. Шуңа таба барабыз. Татар мәдәниятын һәм татар телен популярлаштыру, туган телгә кызыксыну уяту, балаларны сәнгатькә якынайту максаты белән уздырылучы әлеге проект быел да Казан мэриясе тарафыннан Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Анда Казанның 46 мәктәбе, 20 балалар бакчасы, 53 остаз катнашты. Һәр белем учреждениесендә 15-20 укучы шөгыльләнде. Гомердә беренче тапкыр сәхнәгә чыкты кайбер бала. Татар хәрәкәтен өйрәнде. Татар милләтенең шундый матур хәрәкәтләрен өйрәнде. Үрнәкләрен өйрәнде. Әйе, балалар искиткеч шундый тырышып йөрделәр. Бер дәресендә калдырмадылар дип әйтәсем килә. 20 дәрес эчендә балалар аны шундый кабиллек белән башкарып чыкты. Искиткеч әлеге проектның дәвамы бик кирәк. Дәресләрдә балалар профессиональ биючеләр, укытучы хореографлар ярдәмендә татар бию хәрәкәтләрен үзләштерделәр. Сөйләм сәнгате буенча остазлар, театр артистлары һәм телевидение алып баручылары укучыларны әдәби әсәрләрне дөрес һәм сәнгатьле итеп укырга өйрәтте. Вокал дәресләрендә җырлау сәләтләрен ачтылар. Татар халкының милли уен коралларында уйнарга өйрәнеп, инструменталь ансамбль булдырырга тырыштылар. Дәресләр татар телендә узды.
концертка томашачы янына чыгару, алар бит гади мәктәп балалар. Алар әле берсе дә диярлек берничәсе генә аның төрле студияларга йөри, калганнары күбесе йөрмәгән. Аларны шушындай Чулпан мәдәният сәнгать йортына алып килеп сәхнәдә чыгару, алар өчен дә бәхет, минем өчен дә бик горурлык һәм бу үзем имтихан биргән кебек, үзем тирләп чыктым алар чыгыш ясаган арада, алар өчен борчылып. Шунысы рәхәт, без бит инде театр артисты буларак театрда артистлар томашачы белән эшлибез. Ә монда балалар белән, балалар ничек чыгыш ясар икән, алар өчен борчылу үзенә күрә ләззәтле дә, икенче караганда җаваплы да, өченче караганда режиссерның да хәлен аңлыйбыз. Бездән нәрсә теләгәнен, менә шушындый бик күркәм бәйрәм. Исегезгә төшереп узыйк. Хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проектларының беренче сезоны 2022 елның февраль-май айларында тормышка ашырылды. 2022 елның сентябрь-декабрь айларында үткән икенче сезон дәресләренең йомгаклау чарасы Чулпан мәдәният үзәгендә Зур Гәүһәр балалар фестивале булып узды. 2023 ел сезонында бию һәм сөйләм осталыгына 2 яңа юнәлеш өстәлгәннән соң проект тулысы белән Гәүһәр исемен алды. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанлыларны Россия кеше Бүтін Россия кышкы фестиваленә чакыралар. Теркәлү башланды. Марафонның беренче этабы 18 февральдә Казанда Ак Бүре спорт комплексында узачак. Атаклы спортчылар, чоңгычылар, хоккейчылар мастер-класслар үткәрергә җыена. Алар арасында Данис Зарипов та бар. Оештыручылар марафонның популяр булачагына ышана, җәйге ярышлар вакытында гына да аларга 5000 татарстанлы кушылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Бәхет чыккан юлга. Димәк, шулай кирәк. Кемдер шын күңелдән теләгәндер теләк. Кыйблаларга карап, көн-төн ялваргандыр. Өен бикләп, бәхет юлга кузгалгандыр. Кайда аның өе? Бармы икән иле? Кайдан үтәр юлы? Беләсе иде. Җигеп аппак атын, бәхет чыккан юлга. Һәр кемнең бар хакы аны каршыларга. Бәхет үтәр юлга, тик кормагыз киртә. Ул бит кояш кебек, барыбызга җитә. Чакырыгыз аны чын йөрәктән теләп. Килми калмас бәхет, ышанырга кирәк.